Xayrlı kişiler, hürmetli tamaşaçılar, muhterem milleteşler, bizim kadarıyla жарым сөйші достарыбыз, Сирин концертында сізді үзілігіп күтіп қалабыз. Менә шундый вызов ясадык әле. Ничек булыр микән? Крашеннәр килде, бөтен диаспора белән килдек. Бюджет весь здесь мой. Аңлашыла, яратмыйсың Сиринне. Молодец, Серый, так держать. Роберт, қара, оказывается, мен мотор жүрдім екен, ема? Нормально, болдымы? Әзірме? Кеттік. Ассаламағалейкум, халық. 25 сентябрь, 12. Hamma bizde kütüp algan, her halde Tatar dünyası kütüp algan vakıgalarının birisi İptaş Sirin Bayramov'ның, belkim İptaş Bayramov'ның, belkim Sirin'ның, onun ismi Sirin, birinci Tatarcha stand-up konserti. Pafıssız aytırga керек, нәрсәләр буласын, нәрсәдән көлөсен, гомумән әлеге атмосфераны тойыр өчен, сизәр өчен без монда килергә булдык. Без алар белән әзмәс әңгәмә корабыз. Аларның ижад төркеме белән, дуслары белән һәм тамашачы белән бәлкем әз генә булса да безгә аралашып алырга мөмкинчелек булачак. Булыр. Әйдә минем арттан. Алга чыкма зинһар. Әйдә. Эшлиме бу? Бу эшлиме? Хәзер татар юморына ишекләр ачылачак. Әйдәгез минем арттан алар монда. Юк, монда икән. Ишекләр бигрәк күп. Җәмәгать, менә бу адәмнәрне күрәсез, менә хәзер сәхнәдә чыгыш ясыйлар. Алар шулай ук концертта бүген чыгыш ясаячаклар. Күлдертмәкче булалар. Алар безнең һәрбер репортажда диярлек төшәләр. Ничек шулай туры килә инде, белмәйм. Юк кирәкми. Менә бу егетне хәтерлисездер. Бу егетне хәтерлисездер инде, шал түрен. Что такое? Менә бу егетне хәтерлисездер бит инде, шал турында без бер кино төшереп алган идек. Ул безнең Татарстан News каналында чыкты, русча. Менә хәзер бу егет һаман по бизнесу йөри инде. Сәлам. Сәлам, шики. Постоянно по бизнесу, брат. Бүген мощный концерт була. Без бер ярты ел, наверное, подготовка иде безнең, и бүген бәрәбез. Аңлагансыздыр, нәрсәгә без теге киноны русча төшердек әйме? Юк, мин татарча сөйләшә беләм. Ну, иногда. Бу бит беренче татарча сольный стендап концерт. В мире. Дөньяда? Дөньяда, я генә каушынам, потому что мин дә бүген Каушыйм. Сәхнәгә чыгам бүген, мин дә әзгенә миниатюраларда уйныйм. Поэтому от меня многое зависит. Бизнес керәмесең менә монда? Бу бизнес өчен ясалганмы? Юк, бу бизнес түгел эшем, бу за деньги. И главное, чтобы сегодня он концерты битен Татарстанның, как сказать, жители все посмотрели, все халкына кайфанули, и приедем в каждый город и сделаем там мощно. Шики-пики, джумбамбурики. Сирен, ну, озак килдеңме син бу көнгә? 40 ел. Иң авыр беләсең нәрсә? Без бит бу мәзәкләрне, бу материалны тикшереп тә тормадык бер кайда. Менә шундый вызов ясадык әле. Ничек булыр микән? 40 ел эчендә җыелганны, менә бүген теге тикшермичә бәрәсез дә куясыз. 40 ел түгел, соңгы бер атнада язганны. Булмай икән, шалтыратып заводта бер слесарь должностен бер клетканы брать. 6 разрядник дигән, 6 разряд. 2дән башлыйсың. Бөтенесенең 3, миңа әйтәләр сине 2дән башлый. Киләсе концерт алда бер безнең шоуда булачак. Бик күп язалар, бик күп көтәләр, дуслар, туганнар да күп, шоуны күп сорыйлар. Нижникам и Әлмәт пока планда, туган ягында вактанаш, бәлки анда халык килер. Ну, инде мин зәләгән тәсә, дальше карарбыз нәрсә буласын. Мортик иҗади уңышлар, брат. Биләле монда. Шәй, виски ишәргә керсә. Юморист булар, нәрсәләр әйтә аласың син аның турында? Син бит инде безнең шулай ук юморист. Шле стендаперларыбызның берсе. Аның концертын оештыруда менә иң зур ярдәм күрсәтүчеләрдән без дип саныйм. Организаторский яктан инде минем хатын, үзем дә шундый принципта талантым надо помогать. Рәхмәт. Алайса теге татарның юморы бармы диләр, яраталар журналистлар. Ничек булмасын? Бар, менә киләчәкне мин барыбер күрәм, менә яшьләрчә юмор ул Сириндә. Бүген гомумән миңа калса менә бу көне шундый, шаярту концерты да шулай, Сирин үзе дә шундый ул һәрвакыт. Без белән очрашабыз да нормаль гына теге җитди генә темага сөйләшә алмыйбыз бер вакытта да. Менә шутка артыннан шутка китә, юмор инде. Юмор, кем үзеннән көлә белә, кем дөньяга юмор белән карый, миңа калса аның кәефе гел күтәренкедер. Менә мин шундый. Дмитрий Баранов үзе, Крашеннар командасы. Нәрсәләр әйтә аласың әлеге концерт турында? Концерт
мощный болашақ бүгін. Потому что крашеннер, чөнки крашеннер келді, бүтін диаспора белән килдек. Бөтенесен күтәрдек, бөтенесен анда арулармы сез? Дәдәйләр һәм түтиләр менә бүген монда все. Тамашачы фикерен без дә генә сораштырып алыйк әле, ничегрәк концерт? Булай концерт яхшы гына бара. Серен инде безнең нык якын дус булгачтан менен күреп торам. Борчыла, но уже рәткә керә башлады концертның уртасына. Молодец, көләбез, җылыйбыз. Бик зур рәхмәт, менә шундый безнең арада иң кыю кеше булган өчен. Шушы концертны үзе тотып оештырган өчен бик зур рәхмәт аңа. Егетләр, ничегрәк концерт? Нәрсәләр әйтә аласыз? Мин нашарраклар дигәнем. Әлегә әйбәт бар әлегә, шәп. Бәйнерсәгә начаррак дип уйладың син аны. Үземнең кәефне төшермәс өчен. Аңлашыла. Яратмыйсың Сиренне? Шундый теләп килдек. Бик күп дусларны очраттым, концертка килгәндә вообще шедевр прям. Авызны җыеп булмый уже. Сирен гафу иттердер мине, мунча ташы белән чагыштырып буламы? Сер булып калсын. Кая инде мунча ташы белән чагыштырып булмый бер качанда. Сирен Байрамов, менә мондый мужик. Ул Сирен Байрамов. Бу инде Артур инде, беләсез бит инде Артурны. Кем әле ул? Кем әле ул? Ничегрәк концерт? Әйбәт, кстати, яхшы. Ну, стендап күбрәк тә булса, тагын әзрәк кенә да еще бы лучшерак булыр, Сиренне күбрәк күрергә кирәк. Ну, булай матур миңа ошый. Әйбәт. Күрәсездер әйме? Сиреннең концертына менә шулай менә гаиләләре белән бергә килделәр хәтта. Матур күренеш әми, карагызлар аны. Менә татар концертлары шундый җанлы концерт әйме? Афәрин. Ну, концерт вообще миңа ошый. Кызыклы һәм острый мәзәкләре дә бар. Менә шунысы миңа бик ошый инде. Алар күбрәк булсын дисең әйме? Күбрәк булсын, Ничектер нәрсә көтәргә икәнен белмисең. Шуңа күрә һәрбер ниндидер менә бу миниатюралар, экран белән эшләү кызык карала вообще. Бик ошады. Әле бетмәде бит ул. Да, бик шәп да. Без Шалыдан. Шалыдан хәтле килделәр. Поддержим отечественную производительность инде. Шалыда менә була бит инде, Алла бирсә әйме? Анда барасыз менә? Монда караган килеш, анда барасызмы? Обязательно, конечно. Без шулай йөрибез дә. Менә күрәсезме, ничек Сиреннең юморын, иҗатын бик яраталар. Хәтта икенче тапкырда карасалар да баралар. Концерт бик кызык. Прям эшләр ката көлеп утырдым, Шулкадырмыни? Прям шулкадәр прям. Нык, мощный. Сез каян килдегез? Без Шалдан килдек. Зур поддержка белән килдек, безнең дустыбызны карарга, куршабырга. Абсолютная поддержка безнең яктан. Концерт ошый. Концерт ошый әлбәттә. Шәп. Русча әйтмешә огонь. Менә җилдек әйме? Менә теге утрабыз теге Сиренгә карыйбыз, менә действительно теге Шалыны күтәрә. Казанда прям теге столицаны прям басты, прям целиком бетереп ташлады. Молодец, Серый. Так держать. Роберт, кара, оказывается, мин матур җырлыйм икән, әйме? Рәхмәт, җәмәгать. Менә шушындый күңелле, җанлы, кызыклы, мәзәкле ва мавыктыргыч концертларның беренче татарча стендап концертларының берсе узды. Әллә нәрсәләр әйттем. Ярый, сау булыгыз. Әссәламу алейкум, халык. Сау булыгыз.